İstemisiz, ben İlmir bulab, qos ümesine kildim sizge. Şolayım ne? Nice demişsin bu yigitni? Beyimiz eyde. Bir motor şökleydiler, şırlatabız. Siz matur kızlar nikşayartasız. Yüreğimde yanılar anlamışsınız. Siz matur kızlar nikşayartasız. Yüreğimde yanılar anlamışsınız. Татар халкы эшкә бик уңган халык. Ул элек-электән күпләп кышкырт асраган. Казымәсе авылның иң яраткан йолаларының берсе. Җыр уеннар белән үрелеп барган казымәләре ул әлемуллык, матурлык бәйрәмендә булып санала. Казан шәһәре тынычлык бистәсендә урнашкан мәдәният йорты үзешчәннәре казымәсе йоласын күрсәтте. Талантлы баянчы Рәзил Камалов катнашында матур тамаша тамашачыларга да аеруча ошады. Konak kız kirek. Konak kızımız bir yılak. Konfit prenslik bilirmiş. Konfet prenlik yaratmay. Yaratmasa elek mi? Siz kızlar ne işliysiniz? Nişiyiz. Kaz yılı yıldıyız. Sıranı taptarmış. Nişi gidip taptar. Ayak gibi taptarmış. Kızlar, haydi bir oyun oynayalım hele. Bak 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 bak. Konat satam, oppağın soylap, qarab, kimge kirek alığız, nişik okşayağığız. Kanatığız kıymet mi? Konatımız bir altın. Kıymet iken bir altın. Kanat üzerinizde kalsın. Şulay mı yigitler? Yigit soran bulmasın, okşacıllap durmasın. Haydi sizlikçe bulsun. Jırlıyğalı, ipteşler, ipteşler özü bizneki, belki gaye bitmezler. İpteşler özü bizneki, belki gaye bitmezler. Usta баянчы, музыкант Рәзил Камаловның әтисе бик моңлы кеше була һәм үзе дә баянда уйный, җырлый. Улын зур сәхнәләрдә күрергә тели һәм киләчәктә аның яраткан улы үсеп буйга җиткәч, Рәзил тормыш юлын Казан шәһәре белән бәйли. Җырчы Рәфинә Ганиуллина белән гаилә корып җибәрәләр. Бүгенге көндә 3 ул тәрбияләп үстерәләр. Тальян гармонсыз язмышымны күз алдына китерә алмыйм ди музыкант, баянчы, виртуоз Рәзил Илдарулы Камалов. Kuyunuma halamında eyde canım diyemin Sügen yarım şekilli şu Süli garmını sırlerin garmonumla uzaklerini süve Nik bulmasını var iken o garmonun da kungeli garmonumla uzaklerini süve Nik bulmasını var iken o garmonun da kungeli Nik bulmasını var iken ol garmonna da kungeli.
күңелен үзенең бармаклары белән эзләүче яшь талантлы музыкантларны без дә бүген барлыйбыз. Шундый егетләрнең берсе үзе оста, профессионал музыкант, Башкортстанның Тәтешле районы егете Разил Камалов. Разил, шуның кадәр җиңел итеп уйныйсың, бу көй махсус безнең тапшыруга яздырылган кебек булды. Әйе, дөрес әйтәсең, бу җыр гармон күңеле дип атала. Үзем язган җыр. Айдар Минхаҗи сүзләренә инде берничә ел элек яздырылган. Дөрес әйтәсең, бу тапшыруга махсус язган кебек килеп чыкты. Сүзләре дә, көе дә туры килеп тора. Разил, шушы урында үзеңнән башлыйк әле. Син Башкортстан Республикасы Тәтешле районы Шыргылды авылында туып үстем. Гаиләдә 3 бала, мин төпчек баласы. Һәм белек чактан башлап баянга, гармонга гашык булып үстем. Чөнки минем әтием дә уйный иде. Баянда әни дә хромка гармонында уйный иде. Үзенә көйләр чыгара иде. Иң башы музыканың минем Дәү әтинең әтисе нән китте, Камал карттан, безнең фамилиядә шуңардан башланган. Ул белек чактан башлап уйнаган, тәллән гармонында һәм элек битендә тыелган гармоннарда уйнау. Әтисеннән качып уйнаган, пешәнлектә гармонны саклаган, яшереп тоткан әйе. Һәм бер заманны ни кызганыч, ат килеп күрекләрен ашап киткән. Бик борчылган инде, шуннан соң әйткән булган, минем балаларым бөтенсе дә гармонда уйнаячак дип. Үзенә вәгъдә биргән. Әйе, вәгъдә биргән һәм бөтенсенә гармонны итеп, барысы да уйнаган. Шулай ук Димәк, бу нәселдән килә. нәселдән килеп Бабайларның бөтенесе Миңа уйнаган. тоташкан, әйе. Синең әтиң баянда, ул вакытта ничек баяннарда уйнаганнар әтиләр? Буйлганмы өйдә баян? Кем алып биргән? Әниеңнеке гармон мәсәлән. Әнигә хромканы әти бүләк иткән. Белорус гармоны иде ул. Ул әле дә бар. Әти бүләк иткән, туй бүләк итеп. Белмим, бездә баяннар гел бар иде ул. Беренче баяннар, 3-4 баян арары әти тагын алып бирде. Электронны баян ул әлеге вакытка бик Ят күренеш ул вакытлар өчен. Тапас дигән. Аны тартасы баскылап уйныйсың, анда дэнди тавышлары килеп чыга. Үзең уйнап караган бар. Уйнап караган бар. Балаларга да уйнап күрсәтәм, бик кызык. Мондый сорау алайса, син димәк музыкаль гаиләдә үскән малай буларак, сине әтиәннәр кайчан күреп, ничек музыкага биргә булганнар? Музыкаль гаилә дип инде минем әтием агроном булып эшләгән кеше, әнием страховой агентствода эшләгән. Алар күңеле белән бар җырлы моңлы кешеләр, бөтен мәҗлесләр. Юк, сәхнәләрдә җырламыйлар иде. Юк, бәйрәмнәрдә генә, өйдә генә кунаклар кисә. Аннары мин дә музыкаль сәләтне күреп, әни шундый тәкъдим биргән әтигә ясаган иде. Әйдә, мин бит авылда туып үскән, авылда музыка белем алып булмый. Мәктәпләре юк. Районга мине бирделәр. Минем бәхетемә дәваним анда яши. Шуңа күрә аңарга күчеп, авылдагы мәктәпләрне калдырып, музыкаль мәктәпкә күчеп, анда тулайым укый башладым. Бу ничәнче сыйныфта? 6нчы сыйныфтан. Димәк, син әле музыкага 6нчы сыйныфта гына биргәннәр. Син алайса музыка сәнгать мәктәбе, балалар мәктәбен бетермәгәнсең булып чыгамы? Әйе, мин 9нчы класстан, 9нчы сыйныфтан киттем, 4 класс укып, аннары Өфө сәнгать көллиятенә кердем. Ул юнәлеш педагогик юнәлештә иде. 2 ел укыдым да, баянга вакыт әс иде. Сиңа баян җитми? Миңа баян җитми. Һәм мин яңадан укырга кердем Уфа сәнгать училищесына, инде тулы баян бүлегенә. Укытучым Супрун Евгений Григорьевичка менә форсаттан файдаланып сәламнарымны җиткерәм. Аннары училищеда бит инде 4 ел укыйлар. Мин экстерным 3 елда укыдым. Шулай укытучы тәкъдим итте дә, күп конкурсларда катнашып, лауреат булдым, халыкара конкурслары лауреаты. Шуңа директорга тәкъдим ясап, әйдәгез бу баланы тотмыйк, тизрәк җибәрик киләсе уку йортына, югары уку йортына. Шулай итеп 2009 елда мин Казанга килеп эләктем. Казанга килүеңне сөйләп үтә, хәтерлисеңме? Менә нинди эмоциялар белән? Казан бит инде ул элеккедән әллә кайдагы булган матур шәһәр кебек күңелдә. Үзебезнеке кебек яқы. Күңел тарта, татар халкы бит инде бөтен сәнгать шуннан барлыкка килә. Һәм минем туганнарым да бик күп, 15ләп гаилә безнең монда, 3 туганнар. Тулай торакка кергәнчә туганнарда яшәп, шулай итеп матур итеп укырга кереп киттем. Һәм беренче гастрольләрем минем эшле дә булдым килгәчтә. Килү белән Илсия Бәдретдинова төркемендә эшли башладым. Иң беренче гастрольләр зур Татарстан буйлап танышу кебек килеп чыкты бу. Хәтерлисеңме үзеңнең беренче тальяныңны? Менә ул әлегә минем беренче тальян гармоным. Ул минем күрше авылда мәктәптә
озак еллар яткан, тузан җыеп, ул бит әлеге матур кыяфәттә түгел иде, аны тавышлары гына матур иде. Шулай итеп минем туганым Мадрид абый исемле. Исемнәр бездә кызыклы. Мадрид абый миңа моны бүләк итте. Әйдә, уйнады, тавышы бик матур дип, миңа шулай итеп бүләк ясады. Һәм Казанга алып килеп, реставрация ясап, менә шундый хәзер кыяфәттә матур. Гаиләгә килгәндә, син беләбез, 3 матур балалар әтисе буларак. Әйе, 3 бала үстерәбез. Исемнәр әйтеп үтик әле. Исемнәр олысы 8 яшь, менә 9 яшь инде Сөләйман, Айтуган улыбыз һәм Муса. Мусага 2 яшь. 3 батыр әтисе Рәзил Камалов. Өйдә, менә без ияләшкән, елмаеп торган, тыныч халыклы Рәзил өйдән инде. Өйдә дә шулай ук тыныч, күбрәк тыныч, чөнки инде эштә җырлап күңел ачып кайтабыз, өйдә тынычлык күбрәк күңел сорый. Аннары балалар да шаугыр килеп йөри. Аларны барыбер кычкырып басып булмый. Шуңа тыныч кына йөрибез. Алар да шул тынычлыкны сизеп, үзләре дә тынычланалар. Балалар дигән, үзең балаларга уен коралларында үрнәк күрсәтәсең, уйныйлармы, шөгыльләнәләрме? Әйе, кай вакыт өйдә чыгарам да, алар килеп баскылый башлыйлар. Улыбыз Сөләйман шулай ук музыка мәктәбенә дә йөри, 2нче сыйныфта. Шулай ук фортепианода, хорга, вокалга йөреп, әкренләп үзләштерә. Рәзил, бу өр-яңа гармон булды бай. Әйе, бу өр-яңа, бу Тула шәһәреннән Тулу фабрикасы, Тульский гармоны бу. Үзең сатып алдың. Әйе, заказ белән ясатып, менә шулай ап-ак матур булсын дип, чөнки баян кара, мысы кызыл төстәрәк, мысы әйе, ак булсын дип, шулай ясаттык. Рәзил, бүген без Тынычлык бистәсендә урнашкан мәдәният йортында нәрсәгә без монда? Дөрес, сорау, минем төп эш урыным бүгенге көндә менә шунда аккомпаниатор булып эшлим. Инде 8 ел, 9 ел китте. Монда 2 коллектив бар. Татар һәм рус коллективларын җырлатып, бөтен бәйрәмнәрдә бүген сез булдыгыз, каз өмәсе күренешендә, шулай итеп безнең тамашачылар белән чиста гармонга, баянга гына шулай итеп үткәрәбез. Җитәкчебезгә Гардисламов Илдар Рифкат улына зур рәхмәтләребез, менә мөнәсәбәтләребез дә бик яхшы һәм монда коллективта безнең бик яхшы эшләп барабыз. Күңелләрдә Тальян моңнары тапшыруның кунагы талантлы музыкант, профессионал баянчы Рәзил Камалов иде. Рәхмәт, Илмир. Күңелләрдә Тальян моңнары бер кайчан сүрелмәсен.